6 балалар бакчасы районда милли тәрбия һәм белем бирү буенча республика база майданчыгы булып тора. Биредә 6 төркемгә 104 бала йөри. Аларга татар һәм рус телләрен камил белгән 15 педагог белем бирә. Бакчада белем һәм тәрбия бирү өчен дәүләт таләпләренә туры килерлек итеп алып барыла. Һәм ул милли тәрбия һәм белем бирүдә район бакчаларын берләштерә. Эшләү дәврендә инде 5 группа чыгардым. Шушы балалар белән без милли тәрбия өстендә эшлибез. Җырлар өйрәнәбез, уеннар уйныйбыз. Шигырьләр, мәкаләләр, табышмаклар өйрәнәләр балалар. Шушы дәвр эчендә өйрәнгән шигырьләрен, җырларын, табышмакларын балалар истә тоталар. Шул рәвешле 6 бакчасында өстенлекле юнәлешләр булып татар халкының гореф-гадәтләре, йолалары, бәйрәмнәре, әкиятләре, уеннары үрнәгендә тәрбияләү, шулар аша сөйләм телен үстерү, сәнгате эстетик тәрбия бирү тора. Быел бездә беренче мәртәбә иң кичкенә төркем балалары тупладык һәм без татар телен шушы кичкенә төркем балаларына уен формасында режим вакытта эшлибез. Балалар белән төрле уеннар, сүз төркемнәрен ныгайтабыз. Уеннар, җырлар өйрәнәбез. Бәләкәй кичкенәдән балаларга шушы милли тәрбия эше алып баргачтан без үзебезнең эшебезнең нәтиҗәсен мәктәпкә әзерлек төркемендә күрәбез. Әлеге бакчадан соң балаларның татар гимназиясына укырга барулары куандыра. Гомумән, телгә мәхәббәт гаиләдә салынырга зарур, һәм бала бакчага килгәч, ул милли рух тирәлектә тәрбияләнеп, бу эш мәктәптә дәвам итәргә тиеш. Буыннар чылбыры дәвамлы булганда, милләт тел сакланачак.